тамашашылар, hürmetli stüdyomuz konakları, isen misiniz, sağ mısın? Эфирда кто хочет стать миллионером тапшыруы һәм аның алып баручысы, алып кайтучысы, тиртеп торучысы, истирап баручысы мин сезнең яраткан артистыгыз, юмористыгыз шоумен Җавит Шакировский. Һәм әйдәгез инде дуслар, бүгенге уенчыбыз белән танышып китик. Бүген бездә кунакта кабатланмас татар халкының моң иясе. Акылы белән бүтән профессорларны шаккаттырган, шибәрлеге белән бүтән ирләрне таң калдырган Бәширә Насирова. Исәнмесез, кадерле дуслар? Хәлләрегез ничек? Әйдәгез бер җырлап биеп алыйк. Йөрәк уңган тарысы, уйнап көлеп җырлап алыйк, шатлансыннар барысы. Кияриюләрия, кияриюләрия. Hyundai Solaris yarı Җавиткәй бүләк итсә, Hyundai Solaris yarы Җавиткәй бүләк итсә, хәйбәт булыр иде. Зур рәхмәт Бәширә Насирова бүген бездә кунакта. Ну Бәширәкәй җан кисәгем шуны әйтәсе килә, ник син безнең тапшырудан бака туй ясыйсың? Мин Бәширәкәй чыкканчы әйтеп куйдым бит. Бу интеллектуаль тапшыру, монда чыгасың да халыкка кул булгап исәнләшәсең да урыныңа утырасың дидем. Син монда Кияриюләрия, Hyundai Solaris дип, миннән машина сорап утырасың. Машинанда мин пашваткыч алып барганда гына бүләк итә идем. Анда да үзебезнең Совет машиналары иде, иномарка түгел иде. Сүзең беттеме? Дөрес әйтәсең Бәширәкәй, эфир вакыты бик кыска. Әйдәгез инде тиз генә кагыйдәләр белән танышып китик. Бәширәкәй, инде мин сиңа сораулар бирәм. Сораулар биргәч, экранда 4 төрле вариант ачылачак. Сиңа шул вариантлар арасыннан дөрес җавапны сайлап алырга кирәк булачак. Я сораулар нинди? Сорауларны белмим Бәширә, аны компьютер бирә. Юк, син сразу әйт. Бәширә, синең Салават белән берәр нәрсә булдымы дигән сорауың булачакмы? Просто мин алдашырга яратмыйм. Дөресен әйтсәм, мин дә Салаватта кыен хәлдә калачакбыз. Бәширә, андый сораулар булмый. Ну синең 3 төрле ярдәмең булачак. 50-гә 50 дустыңа шалтырата аласың һәм безнең мөхтәрәм зал ярдәме. Кайтып дуслар, кагыйдәләр белән таныштык, ярдәмнәрне күрдек, сезнең алкышлар белән уеныбызны башлыйбыз. Беренче сорау Бәширә, игътибар белән тыңлыйбыз. Яраткан балаларымның анасы чачымның бер туган кызы Зөлфия Шакирова нәрсә үстерергә ярата? А. Баклажан. Б. Чәчәк. В. Күкрәк. Г. Бозау. Каралы Җавит, син кыздырылган баклажан яратасыңмы? Или пешкәненме? Мин Бәширәкәй баклажан вообще ашамыйм. Мин бәрәңге яратам. Значит, баклажан түгел. Молодец. Хәйләкәр икәнсең, әйбәт фикер йөртәсең. Җавит, В вариантын сразу алып куябыз. Онсы үсмәде инде аның. Зөлфиягә чәчәкләрне концертта да күп бирәләр. Тәк. Кала вариант Г. Бозау. Но мин сине, Җавит, конечно, бозау димәсем. Син бит инде ней, куар түгез. Син монда тапшыруга килеп мине үртәп утырма. Төгәл җавабын әйт әйдә. Бозау. Точнымы? Точно. Алкышлар җәмәгать һәм бу дөрес җавап. Молодец Бәширә, инде хөрмәтле дуслар, күпләрегез өчен сердер, но бүгенге көндә концертлар куеп акча эшләп булмый. Һәм без Зөлфиякәй белән бозау үстереп ит сатырга булдык. Молодец Бәширәкәй. Һәм инде дуслар, без рекламага бүленеп алабыз. Тапшыруыбызның спонсоры Теләчедә урнашкан Федеральный Тольяттинский автозавод. Кыскасы Туфта. Туфта заводы машиналары. Бисмиллахны әйтсәң йөри ул. Икенче сорау, игътибар белән тыңлыйбыз. Татар алифбасында ничә хәреф? А. 4. Б. 39. В. 16. Г. Да шурта.
Жәвит. Инде ул әлифбаны укымаганга ничә еллар үтте? Тек 4 бигрәк әз инде ул. Так, 16, наверное. ни өчен 16 Бәширәкәй дәлиллә? Чөнки безнең Татарстанда машина номерларына юкка гына 16 дип язып куймыйлардыр бит. Менә баштан 3 хәрефен язалар да, К, У, Т. Әнә безнең күрше Әскат абыйда нәкъ шушындый ук номер 630 күт 16 рус диелгән. Значит, барысы 16-лар. Бәширәкәй аңлавымча, безнең Татарстанның машина номерлары 16-нчы регион булганга, татар әлифбасында да 16 хәреф дип әйтәсең килә. Шулай дип уйлыйм. Юк, Бәширә, синең логика белән уйласаң, башкортларда 2 генә хәреф что ли? Соң шулайдыр инде, каян белим соң ансыны? Бәширәкәй, әйдә мин сиңа 50-гә 50 ярдәмен алырга тәкъдим итәм. Жәвит, күптән көтеп утырам бит инде шуны. Әйдә 50-гә 50 түгел, 100 шәрләп җибәр әле. Бар рюмкаларыңны алып чык. Алып куй тизрәк, нишлисең турыдан-туры эфир бара. Безнең чиракта 50-гә 50 ул компьютер 2 дөрес булмаган җавапны алып куярга тиеш. Хөрмәтле компьютер 2 дөрес булмаган җавапны алып куюгыз сорыйбыз. Калды 39 һәм ташурта. Төгәл саны бар Бәширә. Ну, Соң 39 тәктә ташурта бит инде ул. Бәширә, төгәл саны бар дип бит, төгәл саны. Ну, Нишлисең соң син, Жәвит? 39 тапкыр битемә текерде. ничә тапкыр? 39. Алкышлар җәмәгать һәм икенче сорауга да дөрес җавап кайтара Бәширә Насирова. Неужели дөрес? Ух, Бәширә. Сама в шоке. Күптән җиңелгән булыр идең, иң тартмаган булсам. Өстән шалтыраттылар, нәрсә булса да Бәширә җиңеп чыгарга тиеш ди. Инде дуслар, яна рекламага бүленеп алабыз һәм тапшыруыбызның икенче спонсоры Борчак боткасы шарт-шырт. Ашасагыз сез шарт-шырт, дөньягыз бар шап-шап. Өченче сорау Бәширә игътибар белән тыңлыйбыз. Яраткан артистыбыз белән бәйле сорау: Нәфкатьнең аты ни эшләде? А. Озак торды, ләкин шапмады. Б. Озак шапты, хәле калмады. В. Озак торды, ләкин булмады. Һәм Г. Озак булды, ләкин тормады. Каралы, Жәвит. Нигә син мине мондай урыстраулар белән батырасың соңлы? Специально что ли? Бу бик җиңел сорау Бәширәкәй, бу сорауга хәтта залдагы бөтен тамашачылар да җавапны беләдер дип уйлыйм мин. Шуңа күрә әйдә мин сиңа зал ярдәме алырга тәкъдим итәм. Юк шул менә. Лучше мин дустыма шалтыратам. Үзең беләсең, Бәширә, синең хакың. Кемгә шалтыратабыз? Нәфкатьгә? Молодец, менә бит башың эшли икән. Инде җәмәгать турыдан-туры шалтыратабыз Нәфкать Нигъмәтуллинга. Алло, Нәфкать, сәлам. әйе, Кто хочет стать миллионером? Элвин Грей. Миллионер буласы килмәсә, билетларын алай кыйбат куймас иде. Бәширәкәй, син монда иркенләп сөйләшеп утырма. 30 секунд вакытың бар. Вакыт күптәннән китте. Сорауны бир давай тиз генә. Карал, Нәфкать, монда Жәвитнең телефонында акча юк икән. 30 секунд кына сөйләшергә кушты. Синең бары бит әле теге, ничек әйтим соң инде? Короче, кыскасы, синең шапмадымы, калмадымы, булмадымы, тормадымы? Алло, Аңламадым, нәрсә турында сөйлисең син? ничек инде аңламадың? Алло, Нәфкать! Нәфкатыңны сугаты. Ну нәрсә дип әйтте Нәфкать? Аңламыйча калдым. Толи булмады диде, толи тормады диде. Уф, Бәширәкәй, тагын миңа сине тартырга мөрисең инде,
Нишлейік екен? Мұндай ярдам yok, конечно, Бәширекай. Ну, айтып берірсің деп ойлаймын. Мына көз алдыңа кетір, Бәшире. Мен от. Допустим. Мына от тек кіна тұра. Бір нәрсе эшләмей. Демек, ұзақ тұрды, ләкин Қозғалмады, что ли? алқышлар жәмәғат шапмады. Енді құрметті достар, бір неде шоқыр-моқыр жоқ. Бәширекайның қозғалмады деген сөзі, ол шапмады деген аңлата. Маладес Бәшире. Енді құрметті достар, yana reklamıga bölünəbiz, hem topşırığımızın 3-cü sponsoru özümüzün Tataristanda Zey rayonunda yetiştirilgen bal. En yaxşı bal Zey balı. Qonak kilsə də Zey balı, şirləsən də Zey balı. Nişik gidin Şevit? Uf Beşire, Zey balı. Бәшире, әйдә соңғы сұрауға дұрыс жауап қайтарасың да, жеңесің да қайтып кетесің, Алла берсә. Бик жеңіл сұрау, Бәширекей. Мурзилка журналынан балалар үшін табышмақ. Маңа жауапны тез айтерсің деп ойлаймын. Тире яғын шеш баса, ортасында қалбаса. Şevit, Koreli, min eytem, неужели шул? Ятсыз кит bundan. Sol yerdemin alam min. Бәшире, зал ярдәмен ала күрмә. Қарап тұрам, онда да сенің кебі халық отыра. Олар сеңа дұрыс жауап айтмайшак. Бәшире! Көз алдыма келіп басты. Ужас! Бәшире, көз алдыңа келіп басырған, мен сеңа вариантларны да тәқдим етмәдім бит әлі. Қарайбыз вариантларды. А. Кактус. Б. Кокос. В. Кукуруз. Г. Тамаев Фирдус. Кем Фирдус? Не может быть! Уф, Шевит, фикірлеп қарайық, енді олай болғаш. Әйдә, не ойлағаныңны әйтергә кирәк. Әйдә, тиз генә. Кактус колбасаға қышаған енді ол. Тәк. Шеш басқан енді аны. Бәшире, сен қоя кактусның шеш басқанын көргенің бар. Білмем сенікі нешіктір, менің кактусның шеші бар. Дәт шул. Кактус білен кукурузда тұрыр келе. Тәк. Но Фирдусның бүтін жерлерін шеш басқан, конечно. Ну колбасаға қышамаған. Максимум сосиска. Бәшире, көз алдыңа кетір, нәрсе болырға мүмкін. Кетірдім енді, Шәует, кетірдім. Міне қазір бір ай көз алдымнан кетмейшек. Міне колбаса. Еке қырын шеш басқан. Қырда өсе. Кукуруз! Алқыштар жәмәғат, міне бит көз алдыңа кетірсең айтасың екен. Шулай айтып енді бүгінгі бәйгімізді жеңіп шықты. Яратқан жыршымыз Бәшире Насирова. Түркіміміздің еш яңа артисті, юмористі Марсель Закиров. Данир Сабиров.